Хөрмәтле милләттәшләребез, ә хәзер без сезне Түбән Новгород өлкәсеннән килгән Абдулкәримовлар гаиләсе белән таныштырабыз. Исәнмесез? Исәнмесез. Әйдәгез менә үзегезне үзегез хакында сөйләп китегез әле. Улларыгыз шундый буй җиткән шәп егетләр. Э, Үзегезнең гаиләгез белән таныштырып китегез әле. Мин инде үзем гаилә башлыгы Иршат Рушан улы Абдулкаримов. Янымда хатыным Зөлфия Мансур кызы, улым Илназ, Илсаф. Кечерәк бәләкәебез өйдә калды. Э, Хатыныгыз белән э, ничә ел бергә яшисез? Гаиләгез э, нинди дәрәҗәдә нык бүген сезнең? Хатыныбыз белән 2004 елдан бирле, 20 ел, Алла теләсә быел була. 19 яшендә олы улыбыз. Әйтегез әле, менә сез казылыклар җитештерәсез, әйеме? Мин беләм, сезнең казылыкларыгыз бик популяр, аларны бик яраталар, аларның даны таралган инде. Ничә еллап шөгыльләнәсез менә шушындый бизнес белән? Без үзебез ничә ел шөгыльләнгәнне әйтеп тә булмый, наверное. Ничек мин казаны белергә тотындым шуннан бирле, наверное, диеп уйлыйм, әлбәттә. Ә казылык белән инде безнең авылда 250 еллар ит эше белән дип әйтәләр. Ә калганы инде. Димәк, сезгә бу нәселдән күчкән? Нәселдән, өлке бабайлардан килгән инде ул казылык. Өйләнешкәндә инде сез казылык белән шөгыльләнә идегезме? Застав итте. Кем? Кем? Хатын. Әйтегез әле, менә ни өчен үзегезнең ирегезне казылык белән шөгыльләнүгә алып кереп киттегез? Әби бабайдан килгән инде ул, без дальше продолжить иттек шул һөнәрне. Ә сезнең гаиләдә менә хәзер э, төп бизнесмен, төп эшмәкәр, тәҗрибәле эшмәкәр кайсыгыз дип саныйсыз? Безнең әтиебез инде ул яшьтән бирле алып бара өчен атлар белән, породистый атлар белән без шул направлениедә барабыз, параллельно казы белән дә барабыз. Менә сезнең казыгыз чынлап та бик тәмле. Менә шундый тәмле казыны э, эшләр өчен нәрсә кирәк? Беренчедән инде ул кеңел куярга кирәк. Чын кеңел куярга. Артыгын әйтеп булмый, ул үзеннән үзе килеп чыга инде кеңел булгач. Бүген сату мәсьәләсе ничегрәк? Әйбәт, әйбәт, алалар, мактыйлар. Әйбәт бара. Улларыгыз ничек э, сезнең башлаган менә шушы эшмәкәрлекне киләчәктә дәвам итерләр микән? Аларның ниндидер менә шундый кызыксыну бармы? Кызыксыну бар. Даже ничек әйткәндә, аларны уку йортына озатканда да без диләр авылда калып шул эшне генә алып барыр идек. Ну, барыбер укырга тырышалар. Егетләрнең үзләре белән дә сөйләшик әле. Менә э, сез әти-әниегезнең эшен дәвам итәргә әзерме? Әзер. Әзерләрбез. Алып барырга эшне элек-электән үк барган инде без продолжать итмәклебез. Бизнес уңышлы барсын өчен нәрсә кирәк, ничек уйлыйсыз, егетләр? Миңа кажется, чтобы ул уңышлы барды, кирәк әниләрнең, әтиләрнең советларын башта тыңларга. Потом үзеңә бөтенесен дә уйлап чыгарырга. Әле өйләндегезме, юкмы? Юк әле. Менә сезгә э, хатын булырлык кызлар, алар нинди булырга тиеш? Күз алдыгызга китерәсезме? Нинди сыйфатлары булырга тиеш? Пока без комментариев. Тоже без комментариев. Куркытка кенә. Алай булгач, әти-әниләрегездән сорыйм әле. Гаилә нык булсын өчен, менә сезнең кебек 20 елда, әле Алла боерса, 50 елда яшәр өчен нәрсә кирәк гаиләдә? Гаиләне, гаилә үзе кирәк. Ә калганын берни әйтеп булмый. Гаилә үзе кирәк. Сезнеңчә ничек? Гаилә кирәк иң беренче. Сабырлык кирәк, наверное. Бердәм булырга кирәк, әйме? Гаилә дигән сүз шул инде ул. Мин сезгә зур уңышлар телим. Киләчәктә дә менә шушылай бизнес алып барып, чын татар гаиләсе булып, бергәләп яшәргә, бергәләп эшләргә язсын.